Ир баланы тәрбиеләү турында. Әй улым, әгәр синең улың туса, иң элек аңарга яхшы исем куш. Чөнки атаның баласы алдындагы беренче бурычы баласына матур исем кушу. Икенчесе, вакыты җиткәч, ир баланы сөннәткә утырту һәм бу вакыйга уңаеннан бәйрәм мәҗлесе уздыру. Аннан соң баланы Коръән укырга өйрәтә башларга кирәк. Үсеп җиткәнче буланы дөрес һәм матур итеп укырга өйрәнсен. Башка фәннәрне һәм һөнәрләрне дә үзләштерсен. Атта йөрергә дә, суда yüзәргә дә өйрәнсен. Хәрби һөнәрләрне дә белсен. Әй улым, улыңа төрле һөнәрләрне өйрәтергә тырыш. Дөнья көткәндә аларның файдасы тими калмас. Балаңа әдәп һәм һөнәрләрне өйрәтүне аңарга калдыра торган мирас дип бел. Шәмсүл Маали әйткән: әгәр баланы ата-анасы тәрбияли алмаса, ул төн белән көн карамагында калачак. Әй улым, аталык бурычыңны үтә. Чөнки бала дөньяга килгәндә үзен ниләр көтәчәген белми. Аллаһ Тәгаләгә баланың язмышы туганда ук мәгълүм була. Ул ничек язган булса, аның язмышы да шулай булачак. Ләкин син үзеңнең аталык бурычыңны тулысынча үтәргә тиешсең. Дөньяның төрле михнәтләре, җафалары җитәрлек. Аларны җиңәргә өйрәтү синең иң беренче бурычларыңнандыр. Кирәк чакта йомшаклык белән, кирәк чагында таләпчәнлек итеп, улыңны әдәпле булырга өйрәт. Зур байлыгы булган патша балаларына да белемле, һөнәрле булу зарур. Хикаят. Гуштасп исемле патша малыннан, мөлкәтеннән мәхрүм калды. Аның үз тәхетен югалтуы турындагы хикаят бик озын. Шуңа күрә аны тулысынча сөйләп бетерү мөмкин түгел. Бу патша ватаныннан айрылып, Рум иленең Кустанта исемле шәһәренә килде. Аның кесәсендә 1 тиен акчасы, кулында һөнәре дә юк иде. Яшь чагында ул атасының сарайында тимерчеләрнең эшләгәнен күргәне бар иде. Һәм үзенең дә аларга ярдәм иткәләгән чаклары булды. Ул шул чагын исенә төшерде һәм тимерче алачыгына барды. Тимерче аны үзенә ярдәмче итеп эшкә алды. Шулай итеп, ул ризыклы булды. Күпмедер вакыт узганнан соң, ул үзенең ватанына кайта алды һәм яңадан тәхеткә утырды. Тәхеткә утырган көнендә үк барлык ак сөякләр, байлар үз балаларына һөнәр өйрәтергә бурычлы һәм бу эшне гаепкә санамасыннар дип фәрман чыгарды. Чөнки шундый вакытлар була, байлык та, батырлык та юлдашларның күплеге дә файда итми. Әмма
birər hünərni bilsəң, bu hünər rizq tabarga yardım ite. Patşanın bu fermanından soң, ildəgi barlıq türələr həm alarının balaları arasında birər türlü hünərni özləştirmәgən kişi qalmadı. Ey oğlum, indi ir balаңны ничек тәрбияләргә кирәклеген белдең. Кыз балаңны тәрбияләү тәртибендә өйрән. Кызың үсә төшкәч, аны укытучы кулына тапшыр. Кызың балиглыкка ирешкәч, аны үз динендәге кешегә кияүгә бир, аңарга шәфкатьле, мәрхәмәтле бул. Чөнки кыз баланы атаның әсире дигәннәр. Ир бала атасыз булса да, үзенә эш табар, тормышын җайлый алыр. Кыз бала исә алай түгел. Нәрсәгә генә ия булсаң да, иң беренче булып кызыңа ярдәмеңне күрсәт. Кызыңны өйләнмәгән, буйдак кешегә иргә бир. Ир күрмәгән кыз белән өйләнмәгән егетнең бер-берсенә булган мәхәббәтләре ныграк була. Хикаят. Гомәр хәлифә заманында bir патшаның Шәһребану исемле бик матур кызы бар иде. Ислам гаскәре Иранның Мәдәин шәһәрен алганнан соң, патша шәһәрдән качып китә. Ләкин аны тотып алып, Гарәбстандагы Мәдинә шәһәренә әсирлеккә озаталар. Хәзрәте Гомәр патша кызы Шәһребануны сатарга буйрык бирә. Гали разияллаһу анһу исә Мөхәммәд пәйгамбәрнең мондый сүзләрен искә төшереп, патшаларның балаларын сатарга ярамый дигән. Хәзрәте Галинең бу искәрмәсеннән соң Шәһребануны кияүгә бирергә карар итәләр. Бу җаваплы эшне Салман Фарисигә йөклиләр. Шәһребануга да сине кияүгә бирәчәкләр дип белгертәләр. Ул исә, миңа ир буласы кешене күрсәтсеннәр, үзем күрмичә ризалыгымны бирмәячәкмен. Мин аны тәрәзәдән генә булса да күрергә тиешмен, дип җавап бирә. Аның теләгенә каршы килмиләр һәм Салман Фариси бу фәлән кеше, монысы фәлән кеше дип тәрәзә каршыннан кияү булырга дәгъвалаучыларны уздыра. Шәһребану игътибарсыз гына утыра бирде. Хәзрәте Гомәрне күргәч, бу кем? Дип сорады. Салман Фариси бу хәлифә Гомәр разияллаһу анһу диде. Шәһребану бик мәһабәт кеше икән, әмма карт күренә, диде. Аңардан соң Хәзрәте Гали узды. Шәһребану аны күргәч, бу бик олуг һәм миңа лайык кеше икән. Ләкин аның хәләл җифете Хәзрәте Фатима икән. Әгәр аңарга көндәш булсам, күсенә дә күренә алмамын, диде. Гали хәзрәтнең улы Хәсәнне дә күрсәттеләр. Шәһребану әйтте, бу кеше дә миңа лайык. Әмма аның хатыннары күп дип ишеттем. Аннан соң Хөсәйен узды. Аның да кем икәнлеген белгәч, Шәһребану сорап куйды. Хөсәйеннең
Үйләнгәне бармы? Salman Farisi, аның үйләнгәне юк, ул егет кеше, дип җавап бирде. Шәһребану әйтте, минем ирем шул булсын. Ир күрмәгән кыз, хатын күрмәгән егеткә иргә чыгарга тиеш. Мин дә ир күргән кыз түгел, димәк, без бер-беребезгә лайык, мин Хөсәйнгә чыгарга риза, диде. Әй улым, кызыңны матур кешегә кияүгә бир, караңгы чырайлы, ямсыз, килбәтсез кешегә иргә бирмә. Чөнки кызың аны яратмас һәм үзеңнең дә, кияүеңнең дә яман аты чыгар. Кияүеңнең йөзе ак, сүзе дә, намусы да пак, хуҗалыкны алып барырлык кеше булсын. Ләкин аның байлыгы да, дәрәҗәсе дә синекеннән түбәнрәк булуы кирәк. Ул синең белән горурланырлык булсын. Шул чагында кызыңа да аның белән матур итеп гомер кичерү мөмкин булыр. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا نور عرش الله. الصلاة والسلام عليك يا صاحب قاب قوتين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، على آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. إلى روح سيدنا ونبينا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الكرام، لله فاتحة دعاويهم فيها سبحانه. اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعاويهم عن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولينا محمد